Бу минем кичкенә генә стакана. Шушында музыка уен кораллары туа дип әйтик инде татарча. Менә монысы татар гөсләсе. Гөсләсен ясыйбыз. Монысы аерым эксклюзивный дип әйтик инде. Хәзерге вакытта безнең гөсләләр 12 кыллы. Диатонический, пентатоника строй белән ясала. А монсын 22 кыл куярга уйлыйм. Насон ул теге октава күп була и диатонический строй белән эшләргә уйлыйм. Шуның буенча. Бу формасы шул ук кала инде. Просто монда кыллар 22 була. 12 урынына 22 кыл. Хәзер көндә генә бу уже бу гөслә әзер. Да бизәген төшерәсе бар и ансын буягач кылларын куярга. Әле күптән түгел генә шушы марка татар гөсләсен ясагач, байтак ясадым, 30-га якын артыграк гөслә татар гөсләләрен. Марка гөсләсен дә ясап карарга булдым. Бүген марка гөсләсе ул зуррак и алманда 36 кыл. Марка гөсләсендә. Марилар әле менә ничек молодцы дип әйтәм инде мин. Ничә күпме үземне күпме беләм, һаман сайын шул гөслә белән уйнап, гөслә композиторлар бар көйләрен язып, композиторлар яза, музыка мәктәбендә өйрәтәләр гөсләне. Ә без менә югалттык. Татарлар 60-нчы, 70-нчы елларда гөслә бик популяр, бездә дә татарларда керәшеннәрдән дип әйтик. Шушы вакытта марилар һаман да шул гөслә белән эшләп, һаман сайын аны күтәреп, бүгенге көндә шушындый матур гөсләләр эшләп, музыка мәктәбендә, училищеда укыталар гөсләдә. Менә шушындый хәлләр.